Шара башында музей хезмәткәрләре паспортның тарихы, аның әһәмияте турында мәгълүматлар җиткерде. Паспортларны районның иҗтимагый советы рәисе Рушат Султанов һәм район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Рөстәм Мөхәммәтҗанов тапшырды. Йөзләреннән сабыйлык чалымнары да китмәгән егет-кызларга Россия Федерациясының тулы хокуклы гражданнары булу җитдилек тә өстәде кебек. Меня исемim Эмина, миңа 14 яшьтә. Мин бик сөенәм, паспортны саклап кына тотачакмын. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында узган чара башкаларыннан үзенчәлекле булды. Чөнки бу юлы районыбызда яшәүче әрмән һәм үзбәк диаспоралары вәкилләренә дә Россия гражданины булуларын раслаучы паспортлар тапшырылды. Алар бу паспортның ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен сезгә караганда күпкә яхшырак аңлыйлар. Чөнки алар арасында 90-нчы еллардан ук инде безнең Мөслимгә килеп урнашып та бүгенге көнгә кадәр нидер сәбәпләр белән паспорт алынмаган дусларыбыз бар. Я очень рад сегодня, что мы получаем паспорт. Очень долго лет не смогли, кое-какие причины были. Ну, наконец-то, огромное спасибо местного власти, помогли. Мы получили паспорт. Мы очень рад. Ул көнне 14 яше тулган 8 райондашыбыз паспорт алды. Чит илдән күчеп кайткан 9 кешегә Россия гражданлыгын раслаучы паспорт бирелде. Алар адресына бик күп котлау сүзләре яңгырады. Чыгыш ясаучылар балаларының Россия Федерациясе гражданины исемен лаеклы йөртүләрен теләделәр. Бу мөһим документны кадерләп сакларга кирәклеген аңлаттылар. Истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Шараны район үзешчәннәре чыгышы бизәде. Әрмән кызы Наира Никагасянның җыры милләттәшләренә тантана уңаеннан бүләк булып яңгырады. Получаем российский паспорт. Мы счастливы, чтобы стать гражданином России. Надеемся, все будет хорошо. Мы счастливы, что стали гражданами России. Шараның тантаналы өлешеннән соң кунаклар музей экспозициясе белән таныштылар. Әлфинур Нугманова, Ләйсән Әхмәтова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.